إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Мугаллим Сәни буенча безнең дүртенче дәресебез. Бу дәрестә без мим хәрефе белән танышырбыз. Мим хәрефе шулай ук безнең йомшак укыла торган хәрефләрдән, шуңа күрә хәрәкәсе өчесендә дә инде йомшак итеп мә, ми, му дип әйтелә. Без инде карап китеребез. Башта менә мим хәрефе нинди ул? Мәсәлән, ми хәрефе. Менә болай итеп тә әйтеп була, менә болай итеп тә язып була бит инде. Шулай бит. Мә, ми, мәсәлән, му, шулай бит. Ә китапка карасам, менә башында ул языла ничек итеп, менә болай язылган, шулай бит. Әгәр дә уртада килә икән, ул безнең инде менә болай языла. Һәм ахырда менә шулай. Ягъни мә, ми, му. Түгәрәкләп, бу бит инде менә өч очлатып яздык, шулай бит. Менә болай итеп түгәрәкләп тә язып була. Мә, ми, му. Мәсәлән, без китапка да карасак, шулай бит, менә китапка карасак, анда инде әзрәк кенә түгәрәкләтеп язылган, шулай бит. Мәсәлән, күнегүләргә дә карасак, менә анда әзрәк түгәрәкләтеп язылган. Менә монда үзе генә аерым язылганда, әзрәк кенә очлатып язылган. Димәк, М хәрефе безнең ничек итеп языла дидек? Менә болай итеп очлатып та язып була, менә болай түгәрәкләтеп тә язып була. Һәм өчесе дә йомшак укыла. Мә, ми һәм му. Әйдәгез әле, без өйрәнгән, мәсәлән, хәрефләр белән укып карыйк. Мәсәлән, әйдәгез, менә татар сүзе алыйк әле. Татар сүзе. Ә. Шулай бит. Бүген өйрәнә торган ми хәреф һәм р хәрефе. Менә кайбер кеше сорый, менә бу сызык нәрсә ул? Ул мимне рга ялгый торган гына сызык, шулай бит. Ә, мә, ра. Әмәра әмер итте дигән сүз. Приказал. Әмәра. Татар сүзе. Әмер итте. Приказал. Әмер итте. Ә, мә, ра. Ничек итеп укыдык? Ә әйтелде, аннары мә әйтелде, аннары ра әйтелде. Әмәра. Әмәра. Шуннан соң Тагын бер сүз. Монысы бит әмер итте, ә просто әмер ничек була? Әм ару, мәсәлән, сәкен белән. Әм, все, сәкен. Шулай бит? Әм нокта куелды, сәкен нокта шулай бит. Әм. Аннары ру. Әмру, әмер. Әмер это әмер, то есть приказ, әмер. Әмер. Әйдә һәм менә китаптан да карыйк әле. Башта инде ачабыз шушы өченче битне. Мә, ми, му башында языла, уртада һәм ахырда. Мә, ми, му. Карыйк әле әйдә китапка, карагыз. Әм, әм, әм. Әлиф, аннары мим сәкенле. Әм. Аннан соң кәсра һәм мим. Им. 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 Өченчесе ум. Ум. Ум дип гарәп телендә әгәр дә тәшдид белән ум дип ике, мимне икеләтеп ум дип әйтәбез икән, мим хәрефен икеләтеп, ул әни дигән мәгънәгә ия. Ум, әни, ум, әни. Әгәр дә мимне икеләтеп ум дип әйтсәбез икән. Ум икеләтеп мимне әйтсәк, ул әни дигән мәгънәгә ия. Киттек мур. Мур. Мур шулай грррр дип рны икеләтеп әйтәбез икән. Мур. Бу сезгә инде болай әзрәк танышыр өчен генә, обязательно белергә димәгән. Мур әче дигән мәгънәгә ия. Мур, әче, рр икеләтеп әйтәбез икән. Әмма монда икеләтү юк, шуңа күрә без мур дип кенә укыйбыз. Бу Нинди икеләтү, нәрсә бу, нинди әче бу дип баш катырмагыз. Бу сезгә инде гарәп сүзләрен әзрәк кенә белер өчен генә әйтәм мин сезгә. Мур. Муз. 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 Рум. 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 Әмәра. Монда да яздык шулай бит. Әмәра әмер иттеләр. Әмәра. Умира. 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 Әмру. Әмру. Әмер. Приказ шулай бит. Әмру. Әмру. Имру. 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 Рамзу. Рамз это как бы эмблема, знак, рамз дип атала инде гарәп телендә. Рамз, эмблема. Рамз. Рамз. Рамзу, ялгыш. Рамзу. Рамзу. Ирми. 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 Кәсра ирми. Шулай бит. Ирми. Мәр, мәру. Мәр, мәру. Мәр, мәру. Рам, раму. Рам, раму. Рам, раму. Зәм-зәму. Моны бөтенегез дә беләсез, шулай бит? Зәм-зәму. Нәрсә әле ул зәмзәм? Әйе, шифалы, файдалы суларның берсе. Бары тик Мәккәдә генә зәмзәм чишмәсендә чыга шулай бит Мәккәдә. Зәмзәм суы файдалы. Зәмзәм суын Пәйгамбәр саллаллаху әйтте, кем нәрсә теләп эчә икән, шул була диде. Шуңа күрә зәмзәм суын эчкәндә теләк теләп Аллаһ Тәгаләдән инде сорап, догалар кылып эчәргә кирәк. Бик шифалы, файдалы һәм шушы суны эчкәндә мәсәлән, сәламәтлек кирәк икән, безгә инде шушыны суны эчкәндә Аллаһ Тәгаләдән сәламәтлек сорап эчәргә кирәк. Чөнки Аллаһ Тәгалә зәмзәм эчкәндә сораган нәрсәләребезне бирә диде Аллаһ Пәйгамбәр саллаллаху алейһи вәсәлләм. Зәм-зәму. Әр-зәму. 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 Тагын бер берешәр тапкыр гына укып чыгабыз. Мә, ми, му. Әм, им, ум, мур, муз, рум, әмәра, умира, әмру. Имру, рамзу, ирми, мәрмәру, рамраму, зәмзәму, ырзыму. Хәзер дәфтәр алып, бер юлга мә язып чыгабыз. Мә, мә. Аннан икенче юлга ми, ми, кәсра белән, өченче юлга му, му, дамма белән язып чыгабыз. Шуннан соң әм бер юл язып чыгабыз. Әм, әм, әм икенче юлга им, им, им өченче юлга ум, ум, ум язабыз. Дүртенче юлга мур, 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 мур. Бишенче юлга муз, муз, муз. Шулай итеп бөтенесен бершәр юл дәфтәргә күчереп язабыз. Һәм шушы мим хәрефен 15-20 тапкыр укып чыгабыз. Шомарганчы укырга кирәк. Шомарганчы. Чөнки иншалла Аллаһ теләсә, Аллаһ савабын бирәчәк, чөнки безнең ният нәрсә? Коръәнне укырга өйрәнү. Авыр булса да, шулай бит, күбрәк укыган саен яхшырак. Һәм көн саен укырга кирәк. Көн саен берәр сәгать шөгыльләнергә кирәк. Бигрәк тә кыш вакытларында менә ярай җәй көне хәтле утырып булмаска мөмкин. Әмма кыш вакытында менә рәхәтләнеп ястүдән соң 6-дан алып 9-га 10-га хәтле утырып була, шулай бит. Бары тик телефонны гына башка бүлмәдә калдырырга кирәк. Шуңа күрә менә безгә күбрәк укыган саен, күбрәк язган саен бу хәрефне өйрәнергә җиңелрәк булачак. Әз укыган саен авыррак булачак хәрефне өйрәнергә. Аллаһ Тәгалә һидаят тәүфик бирсен, шушы сүзләрне аңлап, төшенеп, гамәлдә кулланырга һәм дөрес итеп Коръәнне укырга өйрәнергә Аллаһ Тәгалә безгә бөтенебезгә дә җиңеләйтсен. Субханакаллаһ бихамдик, ашһаду ан ла илаһ илля анта, астагфирука ва атубу илейк.